Туган илем, эчкән суым, газиз җирем. Кем өчендер җыр яки шигырь юллары булып, хәтер төпкелендә югала торган сүзләр. Ә Балташ районының Бирбаш авылында гомер итүче Заһидуллиннар өчен җанга, калепкә уелганы. Чөнки алар буыннар чылбырын измичә, әбиләрдән, бабалардан калган матур гадәт белән үз нигезләрендә гомер итәләр. Кемнәр икән алар? Бүгенге көннең авыл яшьләре. Гаилә учагы тапшыруында тәфсилләп сөйләрбез. Урманнар белән каймаланган калкулыкларын, эчәр суларын, һәр сукмагын яратырлык шул Бирбашның. Рөстәм дә урамында тәгәрәп үскән авылының чын мәҗнүне һәм бу ихтирамлы мәхәббәт сүзгә генә эленеп калмаган. Ул бүген әби-бабай гомер кичергән нигездә әти-әнисенең дәвамчысы. Кендек каны тамган җиреңне ярату, ул каннан килә. Монда әлбәттә тәрбиянең йогынтысы да бар. Әмма Заһидуллиннарда ул дөрестән дә күңел яратуы, йөрәк яратуы. Хәтта авыл музеенда да сезнең гаилә белән бәйле, менә шушы буыннар бәйләнешен күрсәтүче экспонатлар шактый икән, Рөстәм. Менә шушы трактор дидең син, бик кадерле истәлек, бик кадерле ядкар инде безнең өчен диде. Безнең инде нәсел юлында төрле профессиядә, төрле хезмәттә булган әби-бабайларыбыз, әти-әниләребез бар. Һәм инде менә хезмәт белән үскән, менә инде аның шушындагы булган экранда да язылып куелган ул. Эш авыр иде, бармагымны да югалттым. Әмма аңа да карамастан авылны ташламадык, эшне ташламадык дип Мәдинәнең язмалары бар. Бу әби турында сүз бар әсене. Әби турында Мәдинә әбием, әтиемнең әнисе. Инде бик яшьтән тол калуына карамастан, сугыш чоры баласы 4 баланы бер үзе үстергән, аңа да карамастан, менә иратлар куркып торган эшкә, алар инде 4 хатын-кыз шушы тимер атлар авылыбызга хуҗалыкка, колхозга дип әйтик, инде ул чорда кайтканнан соң, кул эшен җиңеләйтү yüzеннән шушында инде беренчеләрдән булып шушы тимер атны егәрли, шунда хезмәт куя 10 елга якын. Һәм инде тракторчы Мәдинә дигән данала инде. Даналып кала. Тракторчы Мәдинә исеме белән танылган әбисенең тиң яры Харис бабасына берсеннән-берсе бәләкәй 4 баласының буй җиткергәнен күрү насыйп булмый шул. Бик яшьли бакыйлыкка күчә. Әбиләре сыңар канат какса да, йөрәк пәрәләрен кимхур итми, тиешле тәрбиядә үстерә. Әтиебез инде менә авылыбызның һәм инде нәселнең традициясе буларак авылда кала, олы малай шулай инде шик буйларында Таҗикстанда хезмәт итеп кайта. Мактау таныклыклар белән авылыбызда пекарни ачылышын шул башлап җибәрә һәм пекарнины җитәкле инде. Һәм инде шуның хәтлек пропаганда зур көчле булган авылда калу хезмәт кешесенең роле. Шуңа күрә инде әле ул Казанга барып олимпиаданы ул вакытта 5-нче һәм 6-нчы химия белән биология фәннәреннән 5-нче 6-нчы урыннар белән кайта. Уку йортларына инде алай итеп кайтып, андый урыннарны 10-нчы урынга хәтлек булганнарны без экзамены дип әйтә, экзаменсыз кертә. Югары уку йортына. Әмма ләкин инде менә үз артыннан үсеп килә торган өч сеңлесе әби бер үзе, шуңа күрә инде ул шулай авылда калган һәм инде механизатор хезмәтен сайлаган. Авылыбызда инде менә 35 елга якын шулай инде алдынгы комбайнчы һәм механизатор гади хезмәтне сайлаган. Рөстәм, менә авылдагы тормышны пропагандалау дидең. Син үзең дә менә шушыларны күреп үскәнсең, әтиләреңнең, әниләреңнең шушында яшәгән, үзең дә шунда төпләнгәнсең. Бүген менә яшьләргә шушы пропаганда эшлиме икән? Статистика бу минем саннар түгел. Бүгенге көндә яшь кеше 1 сәгатьтә алган информация, мәгълүмат, моннан 10 ел шушы яшь кешегә 3 ай эзләргә кирәк булган. Менә күз алдыгызга китерәс, күпме визуаль тизлек белән, күз белән дә, колак белән дә күпме мәгълүмат керә, һәм инде аның арасында әлбәттә менә матур тормыш, гламур тормыш тиз генә азапланмыйча гына куядыр салып акчаны күбәйтеп акча әйләндереп алганда машиналарга күләгәләргә кызгаша каршы менә шундый тормышны пропагандалыйбыз һәм шуның белән әле мораль яктан ныгымаган яшьләребез алданып инде яңа ел, җайлы ел теге гаилә кыйммәтләре, авыл кыйммәтләре, нигез кыйммәтләре кай вакытта язган арткы планга куеп җибәрә. Әмма ләкин яшьләребез алар бу көндә бик акыллы,
алар белән бик күп эш башкарырга була һәм просто аларга менә шундый дөрес руслыга кертеп җибәреп, дөрес мәгълүмат биреп, әз генә эшләп җибәрсәк, алар белән тонында күчәргә була. Тормыш итеп була. Үзем алайыңны калдырырсың икәнсең. Әлбәттә, тәрбияләп карыйбыз инде калдырырлык итеп. Барлык мөмкинлекләр дә бар, тырышырбыз инде. Ничек насыйп була? Бөтен сөйләп йөргән сүзләребез юкка чыга дигән сүз бит инде безнең, әгәр дә кемнедер калдырмасак, нигезебезне сакламасак, инде ниләрне, гореф-гадәтләребезне сакламасак, кем саклый? Әйләнә тирәңне яхшы якка үзгәртүне үзеңнән башлау күркәм гамәл. Рөстәм моның үз мисалында дәлилләп атлый. Гаиләме, һөнәри юнәлешме, ана сөте белән кергән татар көрәшен яратумы, ул кайда да башлап йөрүчеләрнең берсе булырга омтыла. Тормышыбызны көрәш дияр бит, лозунг инде ул безнең. Шуңа күрә мин беренчедән бәхетле инде Бөрбаш авылында туган белән, чөнки татар көрәшендә үзләренең якты эзләрен һәм матур көрәшләрен калдырган батырлары белән дан казанган Бөрбаш авылы. Һәм инде әлбәттә шушы авылда туып, шушында яшәп, мин инде көрәш белән шөгыльләнмичә кала алмыйм. Шуңа күрә инде безнең яшьлегебез шушы спорт залда, менә монда балалар инде бүген көрәшә торган залларда көрәшеп үтте. Республика, Россия күләмендә үткән ярышларда катнашырга туры килде. Кем җитәкләп алып килде сине шушы залга? Ул вакытта кемдер авыл баласын кемдер җитәкләп йөрми инде. Ул үзенең традициясе бар. Билгеле бер яшькә җиткәннән соң кызыксынып, авылда бит инде башка шөгыль юк. Ул вакытларда каток, шугалак дип әйтик инде, һәм инде шушы спорт залдагы булган түгәрәкләр безнең инде данлыклы Шәрифуллин Рафис абый җитәкләгән көрәш түгәрәге бар. Әле аңа ләгеп булмыйдыр. Һәм инде менә шунда килеп, кичкенәдән 4-5 классларда шөгыльләнә башлап, кирип киткән көрәшебез. Тормыш үзе көрәш дидек, менә шушы көрәш мәйданында, тормышта үзе ярдәм итәме көрәшче булуың? Спорт төрендә җиңәргә өйрәнгән кеше, инде ул тормышта да үз урынын таба, һәм инде гомер буе көрәшү яши һәм булышар. Җиңеп була, ә менә җиңелергә ничек өйрәнергә икән? Анысы да мөһим бит. Аны бит инде шөгыльләнгән вакытта җиңүле турында уйламыйсың, гел җиңү турында гына уйлыйсың. Җиңүне тотуы бик авыр. Менә бер югарыга менеп җиткәннән соң, аны тотуы бик кыен. Аннан соң инде ул барыбер психологик яктан әзерләнәсең, бер вакытны аның ахыры булачак, чөйсең, артка таба тәгәрисең, инде туктар вакытым җитте бугай дип уйлыйсың, шуңа күрә беренче тапкыр җиңүле бик кыен. Аннан соң инде калганына ияләнәсең. Җайланасың инде дөресрәге. Җайланасың. Ярар, без комачауламыйк инде, монда бик каты көчлеләр. Җиңелүдән нәтиҗә ясап, алга атларлык көч табу кеше өчен яшәеш дулкынында кыйбласын югалтмый тирбәлү өчен гаять кирәкле адым. Без сөйләшкән арада авылларының данлыклы көрәшчесе Фидаил Шакиров кубогы өчен бил алышучы балалар моны тәпи киткәннән күңелләренә беркетә. Бу спорт аша бирелә торган тормыш мәктәбе. Заһидуллиннарның барысы да үткән ул сабакларны. Көрәштә, җыр-моңга тартылуда тамырларында бу нәселнең. Рөстәм йортыгызның дөрестән дә менә шушында калам, төпләнәм дип торгызылганлыгы күренеп тора. Бик иркен, субханаллах. Һәм йортның түрендә менә шушы гаиләгезнең гербка һәм шәҗәрәгезгә игътибар иттек. Шәҗәрә төзергә безгә гомумән җайлы. Чөнки авылыбызда бит Җәлил хәзрәт, ул яши, Җәлил хәзрәт үтенә бик күп бу өлкәдә хезмәт куйган кешеләрнең берсе. Дөресрәге авылы яралганнан алып бүгенге көнгә хәтлек булган шушы авылда яшәгән, кемнәр килгән, кемнәр киткән, барсының да исемнәрен булдырып шушы авылның гомуми бер шәҗәрәсен барлыкка китерде. Шуңа күрә инде безгә үзебезнең нәсел буе юлы буйлап төшәргә теге артык зур ниндидер каршылыклар һәм кыенлыклар тумады. Шуңа күрә җиңелрәк булды инде. Гаиләбезнең гербы, моның инде башында безнең түбәтәй, бу миллилек, үстендәге булган ләлә чәчәге узоры, шулай ук инде безнең милли төсләребезнең берсе. Аннан соң килә инде безнең калкан эчендә безнең агач төреп алган авыл күренеше, кичкенә агачлар инде үсеп килә торган безнең нәсел дәвамчылары. Шулай ук инде йортыбыз нигезебез урнашкан елга буенда, анда елга ясалган безнең. Бер елгасы авылның килеп чыгышы да инде бер елгасыннан килеп чыккан безнең Бөрбаш авылы. Һәм 5 йолдыз түбәтәй белән калкан арасында 5 йолдыз инде ул безнең сугыш кырында булган безнең нәселдән Загидуллиннар нәселендә булган 5 бабабыз сугыш Бөек Ватан сугышында катнашкан бабайларыбыз бар. Гаилә гербының нигезендә шушы ояда гомер итүчеләрнең яшәешләре,
bir-берсенә мәхәббәтле ир-хатын, әти-әни, бала, әби-бабай бәйләнеше. Биредә һәр кайсының өлеше бар. Рөстәмнең пар канаты, төп йорт килене Лилиянең дә. Лилия, шушы йортка килен булып төшкәндә, үзеңнең тормышыңны авыл белән бәйләячәгеңне тәгаен аңлап килдеңме? Ие. Мин авыл тормышын яратам. Бакчада чәчәкләр үстерергә яратам. Яшелчәләр, кишерләр, суганнар, тепле суда помидорлар, кыярлар үстерәбез инде. Һәм син бүгенге көндә килгән кунакларны Балташ якларының фирменный ризыгы дип әйтәбез. Брай бәлеше белән дә каршылаучы икән әле. Ие. Бу рецептларны өйрәтүче әни булгандыр инде. Ие. Әни белән бергә гел ашарга пешерәдек бергәләп, шунда өйрәндем инде камыр ризыкларын пешерергә дә. Килен булып төшкәндә бу эшләрнең бөтенесен ялт итеп эшли беләдер инде. Менә эшли өйрәнәсең инде, эшли өйрәндем инде. Чәй токмачлары пешерергә, пироглар пешерергә, уларны әйтәм, бәлешләрне основном былай әни пешерәдер, менә әнидән сорый өйрәндем. Кимешкәш. Гүзәл ханым, Мәдәрис абый. Әйдәгез, Лилия турында сөйләшик әле әз генә. Лилияны гаугалы җирне яратмый дисез. Бу бик кирәкле сыйфат инде, кайнана-кайната белән яшәгәндә. Мәдәрис абый, ничек уйлыйсыз? Кода белән без инде бер класста укыдык, уны бергә бетердек. Даже бер елны бер партада утырдык инде. Кода белән электән бик килешәдер инде. Аны уйламабыздыр инде кода булырбыз дип. Шулай итеп, менә шулай туры килде. Кодагыегыз белән килешеп яшиләрме соң? Аллага шөкер, килешеп яшиләр. Моңа хәзер бик матур гына яшәдек. Моннан соң да шулай килешеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бер-беребезгә кунакка йөрешеп. Әкияуны мине күрәдер инде, без печән сабадырык. Менә шунда печән сапкан җирдә безнең кырда печәнләр сабып, мәйтәм шул хәтта тырыш икән бу дип. Алар менә шул вакытта уйламаган, кияү буласы булыр дип инде менә. Кызны сораштылар, мин бик шат булдым инде. Икебез дә шат булдык. Шулай язган, әлхәмдүлилләх. Лилиягә күз төшкән вакытларны да искә алыйк әле, Рөстәм. Әле ул вакытта көрәштән тукталып бетмәгән. Көрәшеп йөргән вакытыбыз, район җыелма команда составында чыгыш ясаган вакытым. Һәм инде травма алып, Лилия эшләгән медпункт дип әйтегәне, фельдшер-акушерлык пункты, анда кереп инде аңа лечениягә йөри башладым, перевязка дип әйтегәне. Чынлыкта да бу җәрәхәтләнү бар имы соң? Хәт түгел генә хәтерләмим инде. Әллә бер хәйлә булды микән? Сәбәп белән кердем микән? Хәйлә белән или инде чыннан да юк булды бугай дип беләм мин. Бу Лилиянең дә, Рөстәмнең дә чын-чынлап авылда эшли башлаган чоры. Берсе спорт өлкәсе дип янып йөри, икенчесе җирле медпунктта шәфкать туташы. Шул беренче күрешүдә үк егет бер елдан безнең туебыз булачак ди. Лилия моны шаярту дип кабул итсә дә, нәкъ бер елдан кыз сорарга киләләр. Кыз сорарга чыга кирәк бит. Кыз сорарга чыгып киттек. Гаиләләр таныш, әтиләр бергә укыган. Кич буе утырдык, сөйләштек, аралаштык. Кызын кулын сорарга унытканбыз, кайтып киттек. Лилия знаете, никсез нәрсә төшкән, әйтәм, кыз сорарга төшкән, сорадыгызмы соң? Унытканбыз бит әйтәм. Одан бер чәсе булар инде. Менә шулай итеп матурга әйтеп башланып китте дә. Ике тапкыр төштегез инде кыз Юк, сорарга. ике тапкыр төшмәдек. Каршы килмәсләр әле дидем инде. Каршы килмәсләр. Авылда төпләнүләренә каршы килмәдегезме? Юк, бер дә килмәдек, әмма рәхәт. Хәзер бит инде авыл дигәчтә бер дә шәһәр җиреннән ким түгел, шәһәрләрдә моны хәттәгер җирләр әле бу вряд ли күп кешегә эләкми. Әлхәмдүлилләх, бик әйбәт. Без үзебездә төп йортта калдык инде, әти менә нигезне бетермәде дип әйтәләр инде. Төп йортта мин үзем 9нчы бала булып, менә төпчек бала инде мин төп йортта калдык, бик үкеммен төп йорт калганга. Әби-бай белән үскән, тәрбияләнеп үскән балалар инде аларга ниндидер теге бием, бията белән торуны авыр нигә санаганнардыр дип уйламыйм. Чыгып китсәләр өйдә балалар караулы, алып кайталар детсадтан, ашарга әзерләп куялар, алар бит икесе дә Балташта эшлиләр, өйдә тормыйлар. Шөкер, Аллага шөкер, бик әйбәт. Кунакка ирешкән шикелле. Нәрсә булса чакыралар, без менеп җитәбез. Уныкларны да карашасыз инде. Уныкларны карашабыз. Үзебездә менә дүртәү булды монда. Бөтенесе 9. Аллага шөкер.
балалар тәрбиясендә менә мин бүгенге көндә бик нык сөенәм, алар янында әби белән бабай бар. Аларның тәрбия икенчерәк. Алар назлый да белә, алар үзләренчә тәрбиясен дә бирә белә. Без инде генә яшьләшәрәк бит, без инде тиз генә җырлатасы да килә, тиз генә битәсе дә килә, әмма ләкин бөтенесенә вакыт та җитми, алар янда менә алар йөртәләр, алар алып кайталар, дини яктан алар ашык. Булат, Галия, әти-әниләргә булышасызмы соң? Әйе, булышабыз. Нәрсәләр эшлисез? Иләр җыештырырга булышабыз, мал карарга чыгабыз. Шулай бүлешеп карап үстерәсезме бәтиләрне? Әйе. Аеруча әниләрем чыга инде. Мин өйдә әнием белән әнигә булышам. Сезнең белән сөйләшергә вакытлары каламы соң? Әйе, әлбәттә. Нәрсәләр сөйләшәсез әти-әниләргә? Сәяхәтләр турында, табигать турында, мәктәп тормышлары турында сөйләшәбез. Яшь чакларын. Авылда калыр идеңме менә әти-әниең кебек? Алар бит инде чагыштырмача яшьләр, урта яшьләрдәге матур татар гаиләсе, шәһәргә китеп эшләү мөмкинлеге дә бар бит инде. Мин авылда калырым. Шәһәргә караганда авылда яшәргә күпкә рәхәтрәк, уңайлырак. Монда гына безнең су буе бар, матур табигать. Минем уйлавымча, шәһәрдә андыйны күреп булмый. Шәһәр түгел, авыл йортларында да хәзер сандыклар бик сирәк күренеш. Заһидуллиннарда исә ул бик кадерле, урынлы җирдә икән. Рөстәм, Лилия, менә бу Лилиянең сандыгымы? 2 сандык күрдем мин, чөнки шуңа күрә соравым. Монысы әнинең сандыгы. Әйдә ачып карагыз. Авылда гадәт шундый инде, безнең йоласы әле дә югалтылмаган, актуальлеге бар. Һәрбер килен йортка килен булып чыккан вакытта үзе белән сундык һәм инде бирнәләр алып килә. Безнең әни алып килгән бу йортка, Лилия килен булып чыкканда шушында килен булып алып килгән. Шуңа күрә әле бу традицияны югалтмыйбыз. Менә монда саклана. Без башлангыч класста укыганда менә бу сүлгән шиткәнем мин. 2нче класслар булдым икән. Кияүгә килгәндә алып килдек инде. Алып килде менә истәлек. Пионер галстугы. Пионер галстуклары саклана. Менә монда теге тукыма кисәкләре дип әйтәбез. Көрәш булгач, ул бит әле Сабантуй мәйданынан тәкә генә түгел, шулай тукымалар да бирәләр иде элек. Андыйлары бармы монда? Аның иң кадерлесе дә шушы чүпрәктә булгандыр инде. Әлбәттә, аны нәрсәгәдер тотып булмый, нәрсәгәдер кулланып булмагандыр инде. Без аны инде әнигә кайтып бирәдерик. Зур әйбер сатып алып кайткан шикелле итеп кабул итәләр ялар, шуннан безнең күңел буладыр. Ул вакыт үтү белән кадерле була инде. Ул вакытта инде бәлки кадер дә шуның хәле булгандыр. Менә вакыт үткән саен күңелгә якын. Лилия, Рөстәм көрәшкән вакытта, ул бит инде хатын-кызның йөрәге барыбер борчыласың да хәләлең өчен. Мин үземнән дә чыгып әйтәм, кеше хәлен кеше үз башына төшмәсә ди. Куркып беткән вакытларың буладыр инде Рөстәм көрәшкәндә? Бик каты борчылайым. Мин аңа 28 яшьләр тирәсе булдымы, тукта дидем инде, сәламәтлегеңне бетерәсең дип бик каты борчылайым. Аның өчен Безнең бер спорга бер белән дә килгән юк. Бердән бер спорга килә торган әйбер балаларны көрәшкә чыгара башласа. Ул чөнки инде минем аша үткән, белә ул аны. Рөстәм башка спорт төрендә барып җарык мәйтә, мин ничек инде көрәш шәтисе булып балаларны көрәшкә йөртмәскә тиеш. Икегез янәшә баскач, шундый сорау килде уйыма. Без бит инде Рөстәм үзе дә әйтте, аралаша башлаганда, гламур тормышка кызыгалар бит инде хәзер яшьләр дә дип. Аннан соң ниндидер ясалма кыйммәтләргә кызыксынып яшиләр дип. Сезнең өчен тормыш итү нәрсә икән ул менә шушы? Бер-береңә яратам дип әйтергә вакыт каламы? Бер-береңә ниндидер матур сүзләр әйтеп юатырга, үсендереп җибәрергә вакыт каламы ике арада? Вакыт каламы? Бармы андай әйберләр? Гаилә инде ул ил дәүләтнең нигезе, шуңа күрә инде безнең кичкенәдән күңелебез түренә баш мие безнең ишенә хәтлек салынып куелган. Сен өсәргә, илең өчен, гаиләң өчен көрәшергә, гаиләң булырга тиеш, нәсел дәвамлы булырга тиеш, нигез сакланырга тиеш. Шуңа күрә инде теге артык бер әйберләрне бик төшенеп ятмыйбыз. Шуңа күрә табигать кушкан, динебез кушкан, кавышкан яшибез. шул бар булганына шөкер итеп яшәргә инде. Мәхәббәтсез генә булмыйдыр инде.
Мәхәббәт белән бергә, бер-береңне игътибар итеп, Әлбәттә, кычкыра бермәсен бит. Гаиләдә яратуларын, тәкъдирләренә насыйп иткән авырлыкларын да шар ярып кычкырып йөрмиләр, шөкрана кылып кабул итә беләләр. Өлкән хуҗабикә Сания ханым сәламәтлеге сәбәпле безнең белән иркенләп аралаша алмаса да, очрашуга ихластан шөкер иткәнен тоемладык. Тоемлау дигәннән шушы үтә нечкә хис һәр кайсында бар. Ара-тирә шигырьләр теркәп куючы Рөстәмдә дә, чәчкәләр үстерүгә, аш-суга хирыс Лилиядә дә, җыр-моңга гашыйк балаларда да. Сызгыра уйнайкан диярләр иде. Заһидуллиннар гаиләсендә шушындый кичке концертлар бик табигый нәрсә икән. Һәм шушы җыелышулар бик еш булмаса да, инде концертларны хайран карыйбыз диде әле менә монда Рафис агай. Төп нигездә калгансыз үзегездә һәм Рөстәмне дә инде шушы традициягә, шушы гадәткә тугры калып, ул да кире әйләнеп кайтып Казаннардан шушында төпләнгән. Шәһәргә бармыйм, авылда калам диде. Үзе әйтте, битте. Менә хәзер яшьләрне авылга тартылмый, чөнки яшьләргә эш юк дип әйтәбез. Сезнең күзлектән караганда хәзер ничегрәк нәкъ менә шушы Бербаш авылы җирлегендә? Кеше эштән бизеп тора, менә шуңа гына шуша. Яшьләр төпләнәме соң үзе авылда? Бар инде ул. Игътибар итәсезме? Игътибар итәм. Менә карап, санап чыгам. Бер яңадан 15-20 елдан ярты авылда калмый икән дип утыра. Бөтен нәрсә бар бит инде районда хәзер. Бөтенсе бар. Шуңа гына аптырыйм, белмим инде яшьләр нәрсә башлаганда шәһәргә, нәрсә китә белмим. Әтияни баланы бәхет иттерәсе килә. Кайсындыр шәһәргә дә җибәрәсе килә, кайсындыр янда да калдырасы килә. Шуның өчен менә ике куянны бер юл тотыр өчен баланы күп итеп кайтырга кирәк инде. Казанга да җибәрәсең, өеңдә дә калдырасың. Җитә ул. Барсына җитә торган булай. Сыйханыя баштарак әйтмәс. Әйе, Аллага шөкер без. Мәгәрәтне керәбез. Бер авырлыгы, бер җиңеллеге тормышта аралашып бара бит. Шуңа көн саен инанабыз, барыбер Аллаһ Тәгалә тик торганда гына бирми, һәрберсен чиратлаштырып тора. Менә шушы чиратлашып торган тормышта гаилә учагының бөтенлеген ничек саклап калырга икән? Бик күп зур амбициялар белән зурга өметләнәбез дә, менә гайрәтчегә дә китә тавыш. Менә шундый нәрсә булмасын өчен шуңа күрә гадиерәк итеп яшәп, гадилектә бөтен нигезе. Просто гаебезләмәскә генә кирәк инде. Бу тигеләйрәк, бу булайрак ди. Бу бер сикенсе чакыра дигәндә язрак үзең турында да уйларга кирәк. Миндә булгандыр дип, аннары дәшмисең. Матур итеп кенә торасың. Менә кайтып керәләр алар. Бәти кайттык. Шәп китәбез. Нәрсә кирәк? Мешонок. Рәхәтләп торам мин алар белән. Алар булмаса, ситем миңа. Вапшы. Гаилә учагын иң беренче чиратта саклап калу өчен без әти-әни сүзен тыңларга, аларның сүзенә каршы чыкмаска тиеш. Һәм икенчедән, бала эшләп үссә, ул тәрбияле бала. Эш кешене тәрбияли диләр. Һәм инде гел бердәм булырга кирәк. Гап-гади татар авылындагы гап-гади матур яшь бер гаиләнең буыннар бәйләнешен үзмичә яшәвенә шаһитлары булдык. Инде шушы мөхит, шушы бергәлек һәм шушы һәр якка үсергә омтылу, максатларга ирешү дәвамлы булсын иде Рөстәм. Амбицияларны чамалап яшәргә кирәк дисәң дә, бу очракта мин синең белән бераз гына килешмим әле. Амбициялары да булсын аның, хыяллары да булсын аның, ниятләре дә булсын аның, һәм һәрберсе Аллаһ Тәгаләнең насыйп сәгатенә туры килсен.
Шунысы да кирәк бит. Безне караган тамашачыларның да шундый рәхәт тә, күңелле дә, әз генә авырлыклары булса да, аларның ничектер җиңеллек белән үтеп китә торган бердәм гаиләләре булсын. Заһидуллиннар кебек. Киләсе гаиләләребездә шундый булыр дип өметләнәбез. Нинди булырлар алар? Авылда яшәрләрме, шәһәрдә көн итәрләрме? Монысын вакыт күрсәтер. Сезгә бик зур рәхмәт. Шулай бәлешләр белән матур итеп каршы алганыгыз өчен безне. Үзегезгә бик зур рәхмәт, сезгә һәм сезнең командагызга.